Менә алар торалар шәһәрдә, квартира сыймайтып, студентлар инде тора, тоже квартиралар сыймайтып, анда да шүкә түлиләр, монда да шүкә түлиләр. Потім әйтте, менә былай диде, менә бу үй, монда 5 кеше тора. Өчесе киткән шәһәргә, икесе калган авылда. Авылда торучыларга гына түләргә тиеш диде. Шәһәрдә алар былай да түли диде. Но ике ердә дә түләргә тиеш түгел. Әгәр дә бала монда округында киткән икән, укыган җиреннән справка кайтып биреп, перерасчет ясатырга тиеш. Ике ердә дә түләргә тиеш түгел. Башка төшә торган юл бар. Мондай күпер инде. Моннан безнең перекресток, центральный улица. Моннан да менә машиналар менеп китәләр дә уже итеп, анда угылда ут юк. Әллә ничә сорадым инде мин анда. Синең ни эшең генә бар диде. Әбиләр йөри, балалар йөри, мин әйтәм. Исерек тә узып китә. Әгәр дә бит машина китереп бәрсә, аңа бит шофер җавап бирә. Probleması,